Ел сайын декабрь ахырында оқу алдынгылары өчен район башлыгының чыршы бәйрәме уздырыла. Бирге иң-иңнәр фән олимпиадаларында, төрле конкурсларда, фестиваль бәйгеләрдә, спорт ярышларында җиңүчеләр җыела. Быел да энергетик мәдәният сараена 250-гә якын укучы чакырылган иде. Аларны район башлыгы котлап, яңа елда яңа җиңүләр, зур уңышлар теләде. Согласитесь с тем, что успех в учебе не только ваша личная заслуга, это еще заслуга ваших родителей и учителей. Они сумели заинтересовать каждого из вас, привить любовь к учебе, помогли в полной мере раскрыться вашим талантам и подвигли каждого из вас на нечто большее, чем просто хорошая учеба. Зәйнең 30 сәләтле баласы район башлыгы грантын алды. Разыф Кәримов фәндә беренче адымнар, талант һәм иҗат, уңышлы буын номинацияләре буенча җиңүче укучыларга грамоталар һәм сертификатлар тапшырды. Район башлыгы белән истәлеккә төшкән фотосурәт укучыларны тагын да зуррак үрләр яуларга өндәп торачак. Чыршы бәйрәменә килгән һәр укучыга Кыш бабай күчтәнәше тапшырылды. Шәһәребезнең иҗат коллективлары бәйрәм кунакларына җыр биюләрен бүләк итте. Ә иң лаеклы зәйлеләр Казанга президент чыршысына барачак. Адилә Бурханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.